Эфирда яңалыклары вакыты, студияда Лейсан Галиева. Исәнмесез, бүгінгі шығарылышының төп темалары. Когда у нас будет работать дворники. Очень болезненно. У нас живет старая бабушка, ей охота немножко-то погулять, вокруг дома хотя бы, не может. Халык белән әңгәмә, территориаль иҗтимагый үзәкләр башкарылган эшләр турында хисап бирде. Аллаға шүкір, егет оқушылардың да мәзән республика күләмендә дә, олимпиадаларда, конференцияларда призлы урыннар алалар. Дәрескә дә яратып йөриләр кебек, шулай диләр инде алар. Милләттәрвәрләр, әлбәттә татар теле укытучылары бәйгесенең муниципаль этабы тәмамланды. Сорлы авылы районында, анда безнең 2 километрда 400 метр. Ул юлны безнең шәбетрәсе бар, өчкә катламын салырга. Тагын безнең быелгысы елны кергән планга. Узган ел нәтиҗәләре. Азнакай районында хезмәт коллективларының хисап җыелышлары башланды. Татарстанның Минзәлә муниципаль районы Хуҗәмәт авылында 2 фатирында шәхси йортта шартлау булган. Газпром Трансгаз Казан матбугат хезмәте мәгълүматы буенча гадәттән тыш хәл турындагы хәбәр кичә 21:50-дә килгән. Зыян күрүчеләре юк. Булган хәлнең сәбәбе ни булуын хәзер белгечләр ачыклый диелә хәбәрдә. Билгеле булганча, йортта газ җиһазларын соңгы тикшерү 2025 елның 2 сентябрендә үткәрелгән. Сирим газының төсе дә, исе дә юк, әмма яшәү һәм сәламәтлек өчен җитди куркыныч тудырырга мөмкин. Шуңа күрә газ һәм мич җиһазларын кулланганда куркынычсызлык кагыйдәләрен үтәү бик мөһим. Рөстәм Миңнеханов Татарстан Республикасында газ җиһазларын имин эксплуатацияләүне контрольдә тотуны көчәйтергә кушты. Гади генә киңәшләрне үтәүдә бәхетсезлектән сакларга мөмкин. Җиһазларны даими тикшерегез. Барлык җайланмаларның да дөрес эшләвенә инаныгыз. Вентиляция тиешенчә эшләргә тиеш. Эшли торган приборларны күзәтүсез калдырмагыз, бинаны җилләтегез. Бигрәк тә газ приборлары яки мич кулланганнан соң. Бу исле газ тупланмаска ярдәм итәчәк. Сирим газы детекторларын куегыз. Алар фаҗиганы булдырмый калырга ярдәм итәчәк. Әлмәт районы газ хезмәтенең элемтә телефоннары 8853 43 54 04 8853 43 54 14. Әлбәттә, халык җыелышлары дәвам итә. Чираттагы ачыктан-ачык сөйләше 16-нчы мәктәптә узды. Монда бер юлы эш территориаль иҗтимагый үзидарә җитәкчеләре узган елда башкарылган эшләр турында хисап тоттылар. Бу 3А, 4 һәм 7 номерлы территориаль иҗтимагый үзидарә. Бу микрорайонда яшәүчеләрне нинди мәсьәләләр борчыганын Алсу Әхмәтҗанова белеп кайтты. Разрешите представить президиум. Халык җыены саннар һәм фактлар турында җентекләп сөйләшүдән башланды. Җыелганнар каршында шәһәр башкарма комитеты җитәкчесе Илнур Фасхетдинов, территориаль иҗтимагый үзидарә җитәкчеләре, шулай ук полиция һәм гадәттән тыш хәлләр министрлыгы вәкилләре чыгыш ясады. Сүз төзекләндерү, куркынычсызлык һәм муниципаль программаларны гамәлгә ашыру турында барды. Капитальный ремонт выполнен в 56. Капиталь ремонт 56 йортта 613 миллион сумнан артык суммага башкарылган. Шуларның 12сендә 29 лифт алыштырылган. 2008 елдан башлап әлеге программа буенча 835 торак йортта капиталь ремонт үткәрелгән. 835 жилых домах. Җитәкчеләрнең рәсми докладлары тәмамлангач, микрофон залга күчте. Халык өчен бу елга бер була торган кара-каршы аралашу. Көтелгәнчә мөрәҗәгатьләрнең күбесе торак коммуналь хуҗалык өлкәсенә кагылды. Первый вопрос, когда у нас будет работать дворники. Очень болезненно. У нас живет старая бабушка, ей охота немножко-то погулять, вокруг дома хотя бы, не может. Игътибар таләп итүче адреслар исемлеге санаулы минутларда тулыланды. Шулай итеп, Фәхреддин урамындагы 28-нче йорт подъездларында озак еллар ремонт булмаган. Шулай ук халык корны тиешенчә һәм вакытында чистартмага зарланды. Я под запись сказал, чтобы убрали территорию и пешеходную дорожку, которая делается по программе РАИСа. То есть каждый год одна и та же проблема. Я хочу, чтобы это вот в этом году под протокол это все записали. Коммуналь проблемаларның исемлегенә 8 март урамындагы 17-нче йортта өстәлде. Монда подвал начар хәлдә. Канализацияның даими тыгылуы начар ис чыгаруга китерә. Егет әйтүенчә, подвалда канализация трубасы төптән өзелеп, барлык су подвалга ага. Сүзләрен дәлилләп, ул күптән түгел телефонына төшергән видео һәм фотоларны күрсәтте. 8 марта 17. Вот в таком плачевном состоянии подвал.
Все капает, все течет. 2025 год у нас постоянно затопленный подвал. Вы откачиваете, и потом через неделю, 2-3 опять у нас проблемы. У нас слетают трубы пластиковые. Бу йорт 7-нче идарәче оешмага карый, шуңа да шикаятләргә җавапны алар тотты. Алар бу күп фатирлы йортта барлык эшләр чират буенча бара дип раслый. Бывает, когда забивают канализационные колодцы, если они забиты, да, действительно есть такая проблема, это все идет в подвал. Шундый проблема канализация куюлары тыгылганда була һәм барысы да подвалга ага. Без водоканалга гариза язабыз һәм алар чистарталар. Чистартканда бу йортта яшәүчеләр унитазга ни ыргытса, шул чыга. В своих квартирах это выходит, да, что кидая, грубо говоря, в унитаз, это выходит в колодец. Халык җыенында яңгыраган һәр шикаятне беркетмәгә төрки бардылар. Күрсәтелгән адреслар буенча идарәче компанияләрнең эше яңадан тикшерү үтәчәк. Алсу Ахмаджанова, Рафаэль Сафин, Яңалкар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. 2026 елда безнең ишек алды программасы буенча республиканың 13 шәһәрендә һәм районында 561 ишек алды төзекләндереләчәк. 200 йорт халык тавыш бирү нәтиҗәләре буенча сайланган, калганнарын Татарстан шәһәрләрен үстерү институты билгеләгән. Бу ел программа өчен йомгаклау елы булачак, чөнки бюджет өстенлекләре коммуналь инфраструктураны модернизацияләүгә күчә. Программаның 10 миллиард сумлык бюджеты сакланачак, әмма төзекләндерелә торган ишек аллары саны узган ел белән чагыштырганда %16-га кимегән. Исемлеккә Казан, Ярчаллы, Түбән-Кама, Чистай һәм Әлмәт кирәк белгергән. Кайбер муниципалитетларда берничә ишек алды сайланган. Әйтик, Татарстан Республикасы башкаласында 246, Чаллыда 68, Биектау районында 3 ишек алды яңартылачак. 2020 елда старт алган безнең ишек алды программасы башта 7000-гә якын ишек алдын төзекләндерү өчен 50 миллиард сумлык бюджет белән 3 елга планлаштырылган иде. Әмма 5 елга сузылды. Финанслау күләме төзәтелде. 2022 елда 1200 йорт 9 миллиард сумга төште. 2025 елда 10 миллиард сумга 677 йорт төзекләндерелде. Ел башы нәтиҗәләр ясау һәм киләчәккә планнар төзү вакыты. 2026 ел башлану белән Азнакай районы хуҗалыкларында һәм хезмәт коллективларында да хисап җыелышлары башланды. Азнакай автомобиль юллары идарәсе очрашуында безнең иҗат төркемендә катнашты. Сүз Эльмира Шәрифуллинага. Хисап җыелышында 2025 ел эшчәнлеге нәтиҗәләре белән Азнакай автомобиль юллары идарәсе начальнигы Рауил Гыйнатуллин чыгыш ясады. Следующий объект Азнакая у Дюсюмова в Азнакайском муниципальном районе протяженностью 6 километров 300 метров на общую сумму 143 миллион 908 тысяч рублей. Очрашу барышында техниканың торышы социаль түләүләр буенча да чыгышлар тыңланды. Эшләнгән эшләребез күп, алда тагын да зуррак бурычлар тора дип ассызыклады оешманың баш инженеры Илһам Шакиров. Безнең Азнакай Верхний Стәрлек Уктәкәй юлында, Сорлы авылы кырыенда, анда безнең 2 километрда 400 метр ул юлны безнең эшләп бетерәсе бар, 2 катламын салырга. Тагын безнең быелгысы елны кергән планга шул ук Азнакай Верхний Стәрле юлында Урманай авылыннан Митрәй, Әсәй перекрестогына хәтле 6 километр юлны ремонтлау. Безнең ул юлларны авыр йөк машиналары йөреп, бик нык бозып бетерделәр. Утырышта муниципаль район башлыгы Марсель Шайдуллин, Татарстан Республикасының Дәүләт Советы депутаты Нәҗип Хаҗипов, Татнефтедор җаваплылыгы шикләнгән җәмгыятенең директоры Рөстәм Гарифуллин да бар иде. Җитәкчеләр хезмәт коллектив эшчәнлегенә уңай бәяләрен биреп, алда уңышлар теләде. Соңыннан алдынгы хезмәткәрләргә диплом һәм бүләкләр тапшырылды. Эльмира Шәрифуллина, Алмаз Ихсанов, Яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Әлмәт Рус реестрына мөрәҗәгать итә торган иң актуаль темаларның берсе күчемсез миллек объектларының кадастр бәясе һәм бу аңлашыла да, чөнки ул турыдан-туры миллеккә билгеләнә торган салым күләменә тәэсир итә. Милекчеләргә ачыклык кертергә ярдәм итү өчен белгечләр күчемсез миллекнең кадастр бәясен ничек тикшерергә, бу мәгълүматны кайдан табарга һәм аны кем билгеләвен аңлаттылар. Бу хакта тулырак Алсу Нуриева материалында. 2022-2023 елларда Татарстанда бердәм дәүләт күчемсез милек реестрында исәпкә алынган барлык җир кишәрлекләренә һәм республика территориясендә урнашкан капиталь төзелеш объектларына карата чираттагы дәүләт кадастр бәясе үткәрелә. Аның нәтиҗәләре 2024 елның 1 гыйнварында кулланыла.
Кадастр бәясен Белешмәләр киңлегенең милли системасы порталында белергә мөмкин. Аның өчен без аңа керәбез. Дәүләт кадастр мәгълүмат фонды бүлеген табабыз. Биредә объектның кадастр номерын яисә адресын эзләү тәрәзәсенә кертәбез һәм табарга төймәсенә басабыз. Шуннан соң мәгълүматлар базасында кирәкле объект һәм аның төп характеристикалары табылачак. Биредә үк кадастр бәясенең үзгәрүе һәм аны куллану даталар турында мәгълүмат биреләчәк. Кадастр бәясе күчемсез милек объектын бәяләүнең билгеле бер вакытка алынган нәтиҗәсе. Ул базар һәм объекттан файдалануның икътисади характеристикаларына бәйле башка мәгълүмат нигезендә билгеләнә. Особое внимание обращаю на то, что определение кадастровой стоимости... Кадастр бәясен билгеләү Росреестр компетенциясенә керми. Моны искәртеп үтү мөһим. Күчемсез милек объектларының кадастр бәясен билгеләү вәкаләтләре Дәүләт кадастр бәяләү үзәге дәүләт бюджет учреждениесенә бирелде. Күчемсез милек объектларының кадастр бәясе турында белешмәләрне Роскадастр гамәви хокукый компаниясе кертә. Стоимости объекта недвижимости осуществляет публично-правовая компания Роскадастр. Әгәр милекченең билгеләнгән суммага дәгъвалары бар икән, аңа нәкъ менә шушы оешмаларга мөрәҗәгать итәргә кирәк. Алсу Нуриева, Алия Моратова, Яңалыклар вакыты, Лучалмәт телекомпаниясе. Башка темаларга. Әлмәттә туган татар теле укытучыларының арасында республика бәйгесенең муниципаль этабы узды. Анда Әлмәт шәһәре һәм районнан 5 укытучы катнашты. Чара кысаларында татар галимнәре укытуда да, мастер-класслар оештыруда да үз осталыкларын күрсәттеләр. Муниципаль этап нәтиҗәләре буенча 1-нче лицей-интернат укытучысы Айгөл Хабибуллина җиңүче булды. Каникуллар белән бәйле. Мин урамда уйнадым. Нинди уеннар уйнадың урамда? Атыш. Нәрсә атышлы? 27 ел педагогик стажы булган Айгөл Хабибуллина һәр вакыт профессиональ үсеш ягында. Быел ул татар теле укытучылары арасында бәйгедә катнашырга булган. Бу аның беренче генә катнашуы түгел. Бүген Айгөл Хабибуллина Әлмәттә беренче ирләр лицейында туган тел укыта. Ул татар теле балалар өчен чираттагы фән генә булмасын өчен дип дәресне кызыклы итеп үткәрергә тырыша. Шуңа да укытучыга яңа алымнар эзләргә, укучыларны кызыксындырырга һәм рухандырырга туры килә. Дәресләрне яңача алып бару алымнарын һөнәри бәйгеләрдә күрергә мөмкин ди ул. Тесканында 5-нче ел мин хәзер егетләр белән генә эшлим, аңа хәтлек катнаш классларда иде. Лицейга килгәндә бераз шик булды, чөнки татар теле әдәбият ул егетләр фәне түгел, ул күбрәк кызларныкы. Аллага шөкер, егет укучыларның да менә республика күләмендә дә, олимпиадаларда, конференцияларда призлы урыннар алалар. Дәрескә дә яратып йөриләр кебек, шулай диләр инде алар. Укытучы татар гаиләләре балалары туган телләрен белергә тиеш ди. Бүген бу актуаль мәсьәлә булып кала бирә. Бүгенге көндә туган тел мәсьәләсе иң актуаль мәсьәләләрнең берсе булып тора. Ә менә шундый һөнәри бәйгеләр үзеңне үз үсештә тота, чөнки син гади дәрескә әзерләнгән кебек әзерләнмисең, анда алган алымнарны үзеңнең укучыларда эшләп карыйсың, менә алар аны кабул итәләр. Айгөл Фанзатовна, ул безнең йолдызчыгыбыз. Ничә еллар шушы системада безнең балаларыбызга ныклы, тирән, төпле белем биргән укытучыбыз. Без аның белән чын күңелдән горурланабыз. Чөнки ул безнең районыбызда гына түгел, республикабыз күләмендә, хәтта Россия күләмендәге телләргә багышланган төрле чараларда, конкурсларда катнашкан зауыклы татар кызы. Туган телне белү өчен гаиләдә аралашу гына җитми, мәктәптә дә булырга тиеш ди татар телчесе. Лицейда ул нәкъ менә шушы максатны күздә тотып эшли. Айгөл Хабибуллина 23 гыйнвар көнне Бөгелмәдә иң яхшы татар теле укытучысы бәйгесенең зона этабында Әлмәт районын тәкъдим итәчәк. Хәзер инде ул дәресләрдән тыш шушы конкурска әзерлек эшләрен алып бара. Алсу Әхмәтҗанова, Рафаэль Сафин, Яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Ознакай районы мәктәпләрендә башлангыч сыйныф укучыларын Орлята Россия оешмасына кабул итеп бара. Бу бәйрәм көнендә беркетләр янында укытучылар, ата-аналар, югары сыйныф укучылары, остазлар, чакырылган кунаклар да катнаша. Шәһәрнең 6-нчы мәктәбендә узган чараны безнең төшерү төркеме дә күзәтте. Эльмира Шәрифуллина дәвам итә. Бу тантаналы чара балалар өчен аеруча мөһим, чөнки ул Бөркетләр иленә ишекләр ача. Анда аларны күп яңа белемле, кызыклы һәм файдалы дөнья көтә. Балаларны муниципаль район башлыгы урынбасары Айдар Хәлиуллин сәламләп, укучыларны алда тагын да тырышып белем алырга өндәде. А ребята, они самые ребята,
самые дружные. Бу оешмада иң тату, хезмәт сөючән, акыллы балалар булырга тиеш. Мин ышанам, сез илебезне, республикабызны, азнакайны хөрмәт итүче чын патриотлар булып үсәрсез. Самыми настоящими патриотами своей родины. Шулай ук котлау сүзе белән мәгариф идарәсе начальнигы урынбасары Алия Раупова да чыгыш ясады. Бөркет билгесе бердәмлекне, кыюлыкны, югарыга омтылуны символлаштыра. Тантанада катнашучы башлангыч сыйныф укучыларына күкрәк билгесе һәм хәрәкәт символлары тапшырылды. Балалар тантаналы рәвештә ант биреп, гадел булырга һәм ватанны сөяргә вәгъдә итте. И соблюдать законы Орля. Всегда быть примером для других и беречь единство класса. Бу көнне берләшмәгә шәһәрнең 6нчы мәктәбендә укучы 30дан артык 1нче сыйныф укучысы кабул ителде. Мондый чара районның барлык мәктәпләрендә дә узачак. Илмира Шәрифуллина, Алмаз Ихсанов, Яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Хөрмәтле томашачыларыбыз, яңалыклар чыгарылышының туры трансляциясын сез ВКонтакте социаль шилтәренә кереп, Луч Әлмәт төркемендә сәгать кичке 7-дә карый аласыз. Безнең иң кызыклы сюжетларыбыз да рәсми аккаунтларыбызда урнаштырыла. Моннан тыш сез үзегез дә яңалыклар, актуаль вакыйгалар һәм проблемалар белән уртаклаша аласыз. Моның өчен экраннарыгыздагы сылтама буенча күчәргә мөмкин. Төбәгебез өчен сыйфатлы һәм мөһим яңалыкларны бергә булдырыйк. Бүгінгі шулар иде, мин Лейсан Галиева һәм монтаж операторы Динара Гайнединова сезнең белән сау булашабыз, исән сау булыгыз.